Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Бүгін біз қонақта Мөхәррәм Салиховичқа келдік. Ол бүйік ватан соғышын бүтәһендә үткән. Біз оның истәлекләрен язып алырга булдык. Мөхәррәм Салихович, үҙегеҙ тураһында һөйләп китегеҙ әле. Мен үзем 1926 елдың 18 июлендә туғанмын. Мен Абдулғазы улы, Амангелді Сейтәевтің Абдулғазы улымын. Валиев Салих деген кешенең малайымын. Ҡасан һуғыш тураһында белдегеҙ? Мен армияға Пермский облыстан киттем. Бездә 43 ел март айдарында военкоматтан барып, bir Андреев, Артамаров деген ушунда военкоматта эштәләр. Ул рани булып келүр. Ике урыс бардылар да, Амангелдиләр 26 аяларда ейеп, шунан учетка куйдылар. Сынып китеп, Горькийга баргайнык. Ашы 71 вагон халда. Кайнагында бәләкәй вагонда товарняк. 50 кеше, алар запаска берәр кеше. Атагелена 102. Хәзер става ашапсакап, миңа Мөхәррәм ди. Байларга башы байымдыка. Косакташып, илашып, поезд юлда утырып, 71 вагонда шатканса күп вакыт үтә инде. Бер генә штаб полка баргайнык. Мине Малышкида булалар, Балкаскида булган. Алар штабка инделәр, без шул ташта ярбашта көтүп аттык инде. Асаяп кайткан, юлда кайтып барганда әйтә, ну, малыш, завтра сплошной фронт. Кемәк бер каларбыз, кемәк үлер инде, дип шулай диде. Менә ике кабырга юк тишек. Вахигәдән 9-нчы. Арканан һавалар торган бракника эше булды. Мен уна ярым ятлым госпитальда. Витебская, Брянская область, үтте хугышы. Брянская, Западная Белоруссия, Западная Белоруссия, Польша, Польша, Литва. Күп үтте. Балакаскада күп бурылды. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.